Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Аширова Дания Равил кызына юллыйбыз. 6 гыйнвар көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаган. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, җылы теләкләрен аңа беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Шәүкәт, кызы Гөлнара, улы Марат, оныгы Карина котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 60 ел элек салкын кышның 6 гыйнварында Николаевка районы Әхмәтле авылында гомер кичерүче Сайфулловлар гаиләсендә беренче бала булып кадерле кешебез якты дөньяга аваз салган. Әниебез салмак кына гомер сукмагы буйлап атлап килә. Ничә яше генә тулса да безнең өчен ул һаман иң матуры, иң булдыклысы, иң якыны. Әткәй белән бүгенге көнгә кадәр күгәрчендә гөрләшеп, парак кошлар мәхәббәтен татып матур гомер кичерәләр. 2 балалары да инде үсеп җитеп, бәхетле итеп аларга онык та бүләк иттек. Матур картлык көннәрен алар һич кенә дә ялгызлары каршы алмаячаклар. Әни дигән бөек исемне яклап чыгалган. 2 баласына иң кадерле фәрештә булып, төннәрен йокламаган, көннәрен борчуда үткәргән кеше ул безнең әни. Аның сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән галәмдә юк. Әниебез бик йомшак күңелле. Әтием белән безне 2 балаларын бик олы мәхәббәттә үстерделәр. Олыгайдык күптән, ләкин Газиз әниебез өчен һаман сабый калдык. Ул гел безнең хакта борчылып яши. Әнием бик акыллы, сабыр кеше. Кадерлебез, әниебез, бүгенге туган көнең белән котлап, иң зур теләгебез әти белән бергә озын-озак, саулыкта, иман байлыгында матур гомер итегез. Сез исән булсагыз, без бәхетле булырбыз. Иртән торып бүген дуга кылдым. Әниемә саулык сорадым. Көне нинди матур, күрәсезме? Бәйрәменә аны юрадым. Әниемә күз тимәсен әле. Һаман чабып йөри герешләп. 1 минутка ял итергә аны утыртып та була тик көчләп. Утыр әле, әни, яныбызга. Кабул итче безнең теләкне. Бирер идек килсә хәлләрдән ул япь-яшь булган яңа йөрәкне. Яшәтер дә идек 1000 еллар. Синең янда рәхәт булуы. Нинди бәхет, балаларым дигән сүзләреңне ишетеп торуы. Котлы булсын, әни, туган көнең. Теләгебез сиңа исәнлек, бирсен Раббым бәхет, сәгадәтен, гомер азагына җитәрлек. Кадерле Дания Равиловна, якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк әле.
Ашырова Дания Равил кызы хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгырый. Кадерле киленебез һәм җиңгәбез юбилеенда без Әнисе Мәрзия Ашырова, Тольяттидан Дания һәм Рәшид Сиддиковлар, Рөстәм һәм Наташа Ашыровлар, Әхмәтле авылыннан Шамия Мансурова, племенницалары Рамил һәм Әлфия Мансуровлар, Галия һәм Наил Абдрәшитовлар, Рәфия һәм Рамил Зөлкәрнәевлар һәм аларның балалары иң җылы теләкләребезне юллыйсыбыз килә. Сөекле киленебез кечкенәдән үк күз каршыбызда үскән бик акыллы, тыйнак һәм тырыш үз урамыбыз кызы иде. Яшьли үк алар бер-берсен улым белән яратышып кавыштылар. Башлап улымны армиягә озатты, аннары көтеп, яратып каршы алды. 1983 елны улыбыз, абыебыз Ашыров Шәүкәт Шамил улы белән тормыш кордылар. Ул бездә гаиләбездә беренче килен, беренче җиңгәбез булды. Шуңа да гомере буе үз кызым, апабыз сыман бик кадерле кешебезгә әйләнде. Гомере буе ачык йөзле, алтын куллы кешебез кайчан барма сый тулы тәмле ризыклары ачык шат йөзе белән каршылый. Аның шундый матур холыклы булуына без таң калабыз. Ул гомердә кеше рәнҗетми, авыр сүзләр әйтеп, кәеф кешенекен төшерми. Гомере буе йөзендә бары елмаю балкый. Туганлык җепләрен өзмичә, матур яшәгәннәре өчен ике дөнья бәхет сәгадәте насыйп булсын аңа. Алда да шушлай матур аралашып яшәргә язсын иде. Яраткан кешебез, бүген календарьның иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Кадерлебез, рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән тәбрик итәргә. Исәнлектә, саулыкта, кыенлыклар күрмичә, бала аныкларыңның рәхәтен күреп, озын-узак яшә. Абыебыз белән никадәр язган гомерләрегезне парак кошлардай яратышып, күгәрченнәрдәй гөрләшеп узыгыз. Без сине бик яратабыз һәм ешрак кунакка кайтуыбызны көтеп калабыз. Җиңгәбезнең кулларыннан алтын гына коелмый. Аның матур йөзләреннән күңелсезлек тоелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга, һәр вакыт алга омтылып, яктылыкка барырга. Киленемә гомерләрнең озыннарын телибез. Аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен. Аллаһның бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Хөрмәтле Дания Равиловна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз, сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле.
багышлана бүген тик сезгә. Ихлас сүзләр, матур бүләкләр, киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле